Авыл баласының ылы юлга илтер сукмаклары газиз җиренең кырларыннан, болыннарыннан башлана. Тапшыруыбыз эфирга чыга башлаганнан бирле бик күп җирләрдә булдык. Ә бүген исә безнең иҗат төркеме Орча районының данлыклы Хәсән Шәйх авылында. Тау итәгенә ышыкланып утырган бу җирлек турында рәсми чыганакларда инде 17нче йөздә үк телгә алына. Исемендә төрлечә шәрехлиләр. 18нче йөзнең беренче яртысында халкы дәүләт крестьяннары катлавына керә. Игенчелек, терлекчелек, чыпта сугу, сәүдә эше белән дә шөгыльләнгәннәр. 20нче гасыр башында авылда 3 мәчет, 2 мәдрәсә, су тегермәне, шүлмәк ясау йорты булганлыгы да билгеле. Биредә элек-электән гыйлемле, алдынгы карашлы халык яшәгән. Авыл мол, шәһәрме, аның төп байлыгы шул җирдә хезмәт куючы, үз ягын хөрмәтләүче кешеләре. Хәсән Шәйхтә без Галия Әхмәтова гаиләсенә тукталырга булдык. Ул тәпик иткән чырыннан алып, шушы җирлектә хезмәт иткән, балалар үстергән, балаларының да күбесе туган авылларында төпләнгәннәр. Алдан ук инде күчтәнәчләребезне алып хәбәрләшеп куйган идек, һәм ул үзе безне капка төпләренә үк чыгып каршы ала икән. Галия апа, исәнмесез? Ничек хәлләрегез? Исәнмесез, кызым? Аллага шөкер. Галия апа, менә бу сезнең гаиләгә безнең гаилә учагы тапшыруыннан бәләкәй генә күчтәнәч. Бу икмәк, табын түрендә икмәк тора дип әйтәбез бит инде. Рәхмәт яусын. Үзегезгә дә тазалык, тынычлык, семья бәхете. Балаларыгызның тормыш иптәшлегегез белән бергә тигезлектә гомер итәргә насип булсын. Амин, шулай булсын. Әйдә утырып сөйләшик бераз. Әйдә. Галия апа, авылыгыз бик матур. Белүемчә, инде сез шушы авылда туып үскән, шушында кияүгә чыгып төпләнгән. Әйдә, әзрәк тормыш юлыгызны сөйләгез әле безгә. Безнең заманда тормыш бик авыррак булды. Инде мин 48нче елның 3 сентябрендә тудым. Авыр вакытлар инде, әти-әнигә 9 бала булдык. Аллага шөкер, бүген көндә менә 6быз исән, 3без юк. Әти белән әни безне инде шул эшкә бармадылар, чыпта суктылар инде. Без үсеп җитеп, әтиләрне, әниләрне кул астына кергәченнән үзебез эшли башладык. Мин 65нче елны Сибирный совхозы ул вакытта фирмага эшкә бардым, бозау карадым, яшь бозаулар ул вакытта. Аннан соң инде даяр китереп куйдылар. 1-2 айдан 19 яшымда тормышка чыктым. Ул вакытта безне сорап алып кайту юк. Урлап алып кайтып киттеләр. Урлап алып кайттылармы ни? Урлап алып кайттылар. Кияүгә барырга исәптә юк әле. Риза булдыгызмы соң инде урлагач? Нигендә барып кергәченнән риза булмый хәлен юк. Мин төшкән өйдә иптәшем үзе генә я, әти-әнисе юк я. Бер коры өй генә я. Монча да юк, ялды да юк, лапас да юк, капка кыймалар да юк. Только бер коры өй генә я. Шулайта тырыша, бер шушындый йортларга ирештек, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Төп нигездә шулай тырыш хезмәт белән башланган тормышның инде бер артлы 2 бала тугач чите кителә. Иренең вафатыннан соң ялгыз калган Галия апага сыңар канат белән кагынырга туры килә. Язмышы бераздан тагын җайлана. Кабат кияүгә чыга, өлкән 2 бала янына тагын тупырдап торган 3 сабый истәле. Җиң сызганып яшәргә омтыла уңган хатын. Күмәк хуҗалыкта да эшли, йортын да карый. Балалары да үзе сыман хезмәт сивишән булып буй җиткерә. 3 улы авылда төпләнә. Күл ярында, чишмә буенда бик еш утырырга туры килмидер инде сезгә. Данил, Лилия, ничегрәк? Бик эләкмәйди. Барып школебезнең җәйгесе көннәрдә кыенгалыйм мин үзе. Шушы күлгә. Бу балачак күлеме сезне? Yok, balacak түгел, bu biz üskende Şuşma yalgasında kıyını bistik. Bizne әнилер izlep ap kaytalar iyi bakay. İnte baştan şey bitedir gibi kiş bilen. Gine kaytkan vakitler bulgan zengerlerini bitedir iyi. Toңып. Toңып deyip sudan ışıkmışı şol neyinde
үйге қайтарағана шығасың, бірсі шыры екен жолда. Таңы кеттік деп, таңы жүк кетеміз. Менә авылда калуга бик күпләр бит инде шәһәргә ашкына, сезнең бөтен нәсел нәсәбе шушында авылда төпләнгән икән. Иң төп сәбәп нәрсә булды икән? Шушы туган якта калуга, туган җирдә калуга. Шәһәргә күңел тартмагандан инде безне шул авылда өйрәнгәчтә инде башта бер сыер әниләр биреп чыгарды безгә. Башка чыкканда инде. Башка чыкканда ие. Шуннан бер белән генә икене асырадык инде. Шул тора 8-ге җиткәздек менә. Менә Алла рәхмәте белән шул 8 сыер. Зур хуҗалык. Иедик. Данил Галия апаның уртанчы улы. Әниләре күршесендә яшиләр. 5 ир егет үстерәләр. Шушы вакыт аралыгында инде 2 йорт җиткерергә туры килде. Янгыннан соң яңа баштан үй торгыздык ди. Сабый чакларын сөйләгәндә вакытсыз вафат булган ир туганында искә ала. Рамил кече малай. Төп нигездә әниләре белән гомер итәләр. Шулай ук 5 баланың әти-әнисе алар. Тагын бер апалары шәһәрдә төпләнгән, абыйлары исә шулай ук биредә, Хәсән Шайхта. Ни өчен шәһәргә китмәдегез, авылда калырга булдыгыз? Уйламадым да инде алай кичкенәдән шушында авылда булгач инде шәһәрне алай үз итмәдек инде. Авыл җире ничектер якынрак шикелле булып китте. 1 ел бар укыдым үзе Казан шәһәрендә, алай бик якын шикелле булмады инде үзе. Авылда якынрак шикелле. Армия халык шушында совхозда иттем дә, шуннан бирле 46 яшь булалар бирсә, шуннан бирле совхоздайм. Хезмәт куям инде, ватан, агрофирма ватанда. Нинди эшләрдә эшлисез? Нинди хезмәттә? Әле сыер саудырта белмим, оператор. Деловальда. Мин сыер сауам. 20 ел. Аның сауган сөтен мин принимайтам, холодильникка. Терлексилектә инде икегез. Икебез дә терлексә, бер фирмада эшлибез инде, икебез дә бер фирмада терлексилектә. Авыр хезмәттән курыкмый Әхмәтовлар. Сабыр гына, булганына риза булып, эшләргә, яшәргә тырышалар. Әле бит йортларында да ихата тулы мал-туар, барысына вакыт табырга кирәк. Шартлары әйбәт булганда, эшнең бер авырлыгы юк диләр алар, икесе бер авыздан. Башта терлekçilikte эшләмәдек, башта әзрәк бу стройка тирәсендә дә эшләнелде инде. Бuna җайлап бу терлekçilikне инә кереп кителде инде. Шакыралар. Хәзер совхозда да эшләнгән элекеге заман түгел инде хәзер. Хәзер трактор ашау керә. Хәзер заман үзгәрде. Хәзер әйбер җайлы инде эшләргә. Акчасы да күпчә, шуңа күрә хәзер анда Казанга бардым ди. Йөреп акча күпме китә. Бары тору да кирәк. Монда авылда тору, авылда төпләре чирак дип уйлыйм инде. Гаиләне алып барып буламы соң менә? Аллаһ шөкер. Мансур абый, менә шушындый эшлим дип торган Әхмәтовлар гаиләсе турында нәрсә әйтерсез икән? Данилләр гаиләсе, Рамилләр гаиләсе турында. Мин өстәрәк башлыйм инде. Монда иң беренче бу гаиләнең шундый менә авылда матур итеп яшәүе, эшләүе ул инде Галия апа аркасында. Алар әниләр шундый. Шул авылда туып үскән, шул авылда хезмәт иткән. Авылда ничек итеп матур итеп яшәп була икәнне күрсәтим дип яши торган кеше ул Галия апайыбызның. Үзем иренмәдем. Инде шу балачага үстергәндә бер 5-6 елымны балалар белән үткәргәнмендер инде. Менә шушы йортта гына, шушы кырыйда гына бер йорт бар иде. Әби белән бабай торадыр, балаларымны шунда кертеп куеп. Ул вакытта 3 бала бетеки шушы шикелле. Алар караштылар. Мин кайтканча. Шулай итеп, ondan соң инде фирмага күчтем. Балалар кул астына кергәченнән сыер саварга. 67 елны ватан совхозында төштем менә Мансур эшли башлады. Бергә шушындый йортларны салдык. Мансур булышты.
Нәрсә сорап менсәм дә бер кире төшермәде. Гали апай эшлисен, тырышасың, сиңа жалко. Түгел бер әйбер дә ди торган ие. Хәзер балалар үстеләр, өйләнештеләр. Лилия, син белүемчә, Пышалым авылы кызы, Пышалым белән Хәсән Шайх арасы шактый бит. Кайда, ничек таныштыгыз сез? Иптәш малай белән килеп йөрде инде. Түбән Пышалымга. Танышуын кайда танышкан идегез аны? Урамда. Ул Пышалда клуб дигән нәрсә шундый гына инде, ул урамда инде күп яшә. Урамдан таныштык. Ул малай, ул егет инде бер кыз белән йөридер. Мин анда кызлар бармы дип шул вакытта барып. Иптәшкә бардың инде. Иптәшкә бардым да, 2006 айы, шәйләр булды, 2006-да өйләнештек инде. Күзең төште инде Лилиягә. Шулай булганнар инде. Озак очраштыгызмы? Ел ярым. Авылда төпләнеп калу. Кызлар бит инде бигрәк тә шәһәргә тартыла. Менә аның бит физик эше дә бик күп. Мал-туар асрагач. Куркып калмадыңмы соң? Юк, куркмадым. Рамил белән танышкач, шушында төп йортта традиция буенча яшәргә туры килә инде дип аңлап чыктыңмы авылда яшәүеңне? Аңладым инде. Төпчек малай булгач, төп йортка туры киләсең. Әни безне чыгармасын. Сыйк каласың диде дә, мин шунда калдым. Әни сүзеннән чыкмадыгыз инде. Шулайрак була инде. Ну, өлкәннәр сүзе дөрес булып чыга инде гадәттә. Менә бөтенесен ташлап чыгып китәскә килгән вакытлар юкмы соң? Бөтенләй башка, әйдә шәһәрдә яшәгәле дип. Оғалы инан диде, менә эш күп ишин, авылда. Хәзер менә пишән вакыты җитә, пишән кирәк, корма әзерләргә кирәк хайваннарга. Менә совхоз, Аллаһка шөкер, совхозда булыша инде, эшләгән кешегә бирә, фуражында, пишәнендә. Мөмкинлеге бар инде. Бар. Менә син ни өчен авылда каласың килде синең? Ни өчен авылда? Ни өчен әйдәкләп алып чыгып китмәдең шәһәргә, Яршага? Шәһәргә күңел тартмый инде. Кешегә әйтергә шул программа утыра диде, монда ялым. Бөтенләй сөйләшмәләр. Авылда тартып алып, ну минем белән сөйләшә алмады. Бөтенләй сөйләшмәләр дип тора. Гаиләдә менә әйтешкән чаклар буламы соң? Кара-каршы килеп, пәрә-пәрә кычкырышкан вакытлар, ашу чыгып. Төрле вакыт була инде. Нишлисең андый вакытта? Әйтеп куясыңмы, әллә дәшми каласыңмы? Дәшми калам. Кем беренче юл куя? Берәр менә шундый очрак булса. Килешмәгән чак булса. Синме, Данилме? Данил. Шын хезмәт кешеләре күп сөйләргә яратмыйлар. Аз сүзлелек тормышта да ярдәм итми калмый билгеле. Сүзең көмеш булса да, дәшмәвең алтын диләрме әле? Яратып чыктыңмы соң кияүгә? Яратам дип әйтә алдыңмы соң, әллә ансын да дәшмичә генә аңлаттыңмы? Лилия. Кайнанаң ничек каршы алды? Ул бит инде гомер буе сыер саучы булып эшләгән. Телгә оста Гали апа, бик терчә ханым. Ничек каршы алды ул сине? Әйбәт. Әйтә, күз алдына китергә менә шул туй көнен. Ак мендәрләргә бастырдыңмы менә шуларны сөйләде безгә? Аллаһка шөкер, балай өйләндерде, балай картайып бетеште дип кенә уйлагандыр инде әле. 33-тә өйләндем. Әле Лилиягә ул вакытта 22 яшьлеме. Әниең каршы килмәдеме соң? Хай балам, авыл җирлегенә чыкма инде кияүгә димәдеме? Юк, кайтмады. Әбинең бирәсе килмәде, дөресен әйткән. Шулаймы? Шулай бирә. Ну, хәзер инде юк инде 5 балай булгач инде. Алай дип инде. Килеште инде 5 бала булгач. Шаярту белән әйтелгән сүзләр әлбәттә. Аңлашып яши Әхмәтовлар. Авылларын бик яраталар. Балалар өчен дә шартлары җитәрлек дип куаналар. Мәчете, мәктәбе, балалар бакчасы гөрләп эшли. Данил белән Лилиянең төпчекләре әле бирегә йөри. Өлкәнрәкләре инде мәктәп яшендә. Рамил белән Әлфиянекеләр бераз зуррак. Кайсы хәрби хезмәткә җыена, кайсы һөнәри училищеда, кайсы мәктәптә. Гали апаның өлкән улы Фәнил абыйныкылары исә күптән башлы күзле. Яшь айырмалары, кызыксынулары төрле булса да, аралашып туганлыкны
аңлап үсә Әхмәтовларның яңа буыны. Авылны яратасыңмы? Әллә шәһәрдә яшисең киләме? Авылда яшисем килә. Һәм үземнең авылымны бик яратам. Әбиең белән нәрсәләр эшлисез, сөйләп күрсәт әле безгә. Без әби белән ашау пешерәбез, идәннәр җыябыз, җәй көнендә су сибәбез. Һәм әби белән без кунакларга йөрибез. Балаларым, Аллаға шөкер, үз юлымнан киттеләр. Эш улым да фирмада, эш киленем дә фирмада, бер анагым да фирмада. Алланың биргән шөкер, Алланың биргән шөкер. Бик шөкер. Бәхетсез дип чыгып китмәделәр берсе дә. Я бәхет нәрсә икән соң, Гали апа? Бәхет дигән нәрсә, сеңем нәрсә дип әйтим инде. Эшләсән, тырышсаң, тырмашсаң, бәхет шундадыр дип уйлыйм мин. Тәүфигым булса, тәртипле булсаң, балаларыңа үрнәгә ни булсаң, менә миңа бәхет шундадыр дип уйлыйм. Сендән үрнәк әни булырлык булсаң, сиңа алар бер сүз дә әйтә алмыйлар. Менә дөрес сүз. Сүзеңнән чыкмыйлармы соң? Юк, сүземнән чыкмыйлар берсе дә. Киленнәрең? Киленнәрем дә әйбәт. Кайнана белән бер йортта килешеп яшәү ничегрәк? Ярый, үзе Аллаға шөкер. Алай бик ни булган юк үзе. Тату торабыз. Булай инде теге вакытларда, булай Аллаға шөкер инде. Менә шул төрле вакытларда ничек килеп җибәргә икәнсең, Рамил? Хатын белән әни арасын. Эндәшмәшкә тырышасың инде. Берсенә киләсә, берсе яратмый, берсе киләсә, икенчесе яратмый. Шуңа күрә эндәшмим инде. Үзегез килешегез исмәт инде шул. Андый вакыттар. Алай булгаламый, не булгаламый. Килешеп бетәләрме соң үзләре? Килешәләр, бер итибаларда теге артык нәрсә булмый. Аллаға шөкер. Оныкларга нинди сүзләр, нинди үгетләр әйтеп үстерәсез? Биләмгә чыгып китсәләр, балалар, әйбәт йөреп кайтыгыз, тәртипсез булмагыз, кешенең малайларга, кешенең кызның әниләре килә торган булмасын, тәртипле булыгыз, дип әйтә. Кызларга тагы, тәртипле булыгыз, теләсә нишләп йөрмәгез, дип мин аларга әйтеп чыгарып җибәрәм. Сүземнән чыкмыйлар, барсы да әби дип нитеп торалар, Аллаға шөкер. Сүзеңне тыңлыйлар инде. Тыңлыйлар. Үзең тыңлыйсыңдыр инде аларның сүзен. Шуңа күрә тыңлыйлар. Әйе. Эшнең дә үз вакыты, ашның да үз вакыты. Без керәбезме инде өйгә? Керәбез, әйдә. Көтәләрме соң анда безне? Көтәләр безне, әйдә. Әйтеп аңлатып куйдыңмы? Әйдә, куйдым, әйдә. Әйдә, киттек керәбез, әйдә. Аллаға шөкер, Аллаға шөкер, Аллаға. Әйдәгез балалар. Әйдә, керәбез. Әйдә. Матур, менә монда капканың бизәкләрендә саклагансыз әлеме? Ой, менә балалар бигрәк тә ни бит. Төзелеш? Йорт тирәли төзелеш кирәк яраклары, өйләрен зурайтып йөргән күңелле мәшәкатьле чаклары төп нигездәге Әхмәтовларның. Без килгәндә бераз ялга тукталган көннәренә туры килдек. Ял вакытымы, кунак төшемле чакларымы, эшкә җыелган вакытларымы, барысын бергәләп башкаралар. Гаиләдә килендәшләр дә кыз туганнар сыман. Килендәшләр белән мөнәсәбәтләр ничек? Килендәшләр белән дә әйбәт. Тату бүтән эшләрне бергә эшлибез, бәйрәмнәр ниләр булса бергә әзерлибез. Табыннар ниләр әзерлисе булса, киңәшләшәбез инде бер-беребез белән. Эшли торган эшләрне бергә эшләргә тырышабыз. Менә Гали апа безне шундый көттем диде. Шушы экраннарга ничекләр генә эләгергә икән безнең кебек гади кешеләрне һич кенә дә күрсәтмиләр анда дип хыялланган идем диде. Бөтен хыяллар чынга аша бит, Гали апа. Менә матур табын янында бүген җыелдык. Инде безгә килеп кушылды олы килен Әлфия белән, олы улы Фәнил. Гали апаның кызгына кайта алмады дип аңладым инде. Кыз кайталмыйм диде ул. Кызның гына җае килмәгән. Табын тирәсенә җыелгач, инде килен кайнана мөнәсәбәтен өлкән киленнән дә сорыйсы килә. Әлфия апа, ничек кабул иттеләр сезне бу йортта? Бик яхшы, Аллаға шөкер, 90 елда кияүгә чыктым. Шушы йортка килдем, килен булып төштем. Шуннан башка чыктык без. Үзебез йортлар салдык. Бик яхшы каршы алдылар. Шуннан бирле Аллаға шөкер дус тату яшибез. Миннән соң гына килде 2 килен бер атлы. Алар белән дә дус тату яшибез, Аллаға шөкер. Килендәшләрнең сыры килешә димәк. Килешә, килендәш белән дә, әни белән дә килешеп
Кайны кешеләр белән дә алар әле мәктәптә укыйлар иде мин килгәндә. Син килгән вакытта? Әйе, шул вакыттан бирле. Үстерергә булышкан булып чыга инде ул килен. Әзрәк. Булышты, бөтен нәрсәгә дә булышалар, әле дә булышалар. Барсы да. Фәнил абый, менә үскән вакытта нинди әни булды Гали апа? Алтын әни булды инде. 5 баланы үстереп, бөтенебезгә тырышты. Бөтенебезне күчетте. Өйләнешкән вакытта киңәш сорадыгызмы соң? Менә шундый кызны алам дип. Үз әйтте дигән ул. Ничек әйттегез, Гали апа? Сөйләгез Үз әйтте дигән ул. Әйдә сөйләле, Гали апа, дөресен. Әлфия белән йөргәнем беләм. Хәзер Әлфия белән монан иптәш бергә укыган иптәш малае өйләнде. Өйләнгәсеннән Әлфияны кайтасын белдем инде. Туйга бергә буласыларын. Улым, мин әйтәм. Әлфияны ошаттым. Мин аны нидә күрдем? Клубта. Икегез дә бергә дәсез. Берегезнең атагыз юк, берегезнең анасы юк. Икегездәге берегез ошыйсыз, берегез кимсетә алмыйсыз. Бергә булыгыз дидем. Туй көнне алдылар да төштеләр. Валлап төштеләр мәллә, апа. Әйе. Тапшырыбызның исеме Гаилә учагы. Гаилә учагы дигәндә, шушында утыручы ничә буын Әхмәтовлар гаиләсе. Нәрсәне күз алдына китерә икән? Бәхете инде, балалар бәхете бөтен шуннан чыгадыр инде Гаилә учагы. Мин әниләр көндә киләр. Кифәк вакытта юк. Көнгә 5 тапкыр да унда булабыз. Якында гына торгач. Менә шул барыбыз да исән сау, таза сау. Менә шул нинди? Гаилә учагы. Бер-беребезне хөрмәт итеп яшибез. Ике адаш киленнән сорыйк әле. Безнеке дә шул, Аллага шөкер, инде хәзер үзебез әби, бабайбыз, икебез 4 тонлык бар бит инде. Biz үзебез җыелсак, үзебезнең өйдә генә дә 10 булабыз. Монда җыелсак, тагын да бик күп булабыз. Безнең балалар да килә, бөтенебез бергә. Менә шул бәхет инде, Аллага шөкер инде, шулай итеп. Бер-берең белән аралашып яшәү инде ул. Төп йорттагы киленнән сорыйк инде. Һәрберсе белән тату булу. Барысы белән дә балалар да бер-берсе белән тату, ни бу, бергә үсәләр, бергә җыелышкач инде бергә булалар, бергә уйныйлар. Без дә инде бергә җыелышкач барып бер-беребез белән тату бергә торабыз инде. Безнең Әлфия бик сабыр инде, Аллага шөкер. Бөтенебез шушында җыелабыз. Бер вакытта да караңгы чырай күрсәткән юк. Әни инде үз балалары ул караңгы чырай күрсәтмәсен, ул Әлфия киен булса да бер караңгы чырай күрсәтми, Аллага шөкер. Гали апа, нәрсә икән? Тормыш иткән ак яулыклы әби өчен Гаилә учагы. Минем өчен зур бәхет. Мин Аллага шөкер, бу көнне бик бәхетле. Балаларым җанымда бөтенесе дә. Әни дип килеп торалар, бәйрәм сайын килмичә калмыйлар, бүләкләрен китереп бирәләр. Аш итсәләр, ни итсәләр, үзләре чакырып торалар. Үзебез дә шундый бергә яшибез инде, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Аллага шөкер дип сүз сайын кабатлый безнең Гали апабыз. Уйлап карасаң, һәрбер көнебезне якты йөз белән каршылау үзе үк зур бәхет икән бит. Якыннарыбыз янәшә булса, балаларыбыз йөгереп йөрсә, хәлең ничек дип сораучы дусларым булса. Бик еш кына безгә социаль челтәр йолдызларын, артистларны күбрәк күрсәтәсез диләр. Менә бүген без сезгә гап-гади татар авылында яшәүче, гап-гади эшкерсез, ихлас татар гаиләсен күрсәтергә булдык. Ниндидер ялтыравыклы кыйммәтләр белән түгел, үз якларын ярату телендә сөйләшкән Әхмәтовлар гаиләсе булды бу. Алар бераз кыйнсыналар да, чөнки камера каршында сөйләгән кешеләр түгел. Ниндидер бер ятсыну да бар, әмма бер нәрсә алыштыргысыз. Ул аларның күзләрендәге, аларның булмышларындагы шушы туган якларын, туганнарын, гаиләсен, якыннарын ярату, мәхәббәт хисе.
Менә шушы мәхәббәтле хисне безне күрергә хыялланган Гали апа белән бергәлектә бүген сезгә җиткерә алганбыз икән. Безнең иҗат төркеме бик сөенер мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Ә киләсе гаилә учагы нинди булыр? Анысын инде вакыт күрсәтер. Бик зур рәхмәт сезгә. Безне шулай матур итеп кабул иткәнегез өчен, Гали апа. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Безне хөрмәт итеп килгән өчен. Рәхмәт. Бик ихлас сөйләдегез. Бик кыен сынып кына сөйләдегез.